Шушы көннәрдә Габдулла Тукай исемендәге Татар дәүләт филармониясында Тәртип радиосының 10 еллык юбилеена багышланган «Бәхет сере» дип исемләнгән тамаша булып узды. Бәйрәмнең үзенчәлеге халкыбызның иң матур бәхет төшенчәсен ачып бирүче җырларны яңгырату. Чарада танылган артистлар, яшь җырчылар да катнашты. Гармон моңа күңелләрне җилкетә. Казан филармониясына килгән кунаклар рәхәтләнеп, мәшәкатьләреннән онытылып биеде. Татар җырларына, моңнарына ияреп, рәхәтләнеп ял итәргә дип килдек. Барыбызны да бәйрәм белән котлыйм. Без бик шатмын әле көнгә. 10 ел күз ачып йомганчы узып киткән Тәртип радиосының баш мөхәррире Ризалә Исмәгыйлова үткән зур елны җылылык белән искә төшерә. Күңелле дә, авыр чакларда булды ди ул. Шактый катлаулы юллар үтте Тәртип, аның 1 елы 10 елга тора торган вакытлары да булды. Сынауларны үтеп, бу беренче юбилейга килеп җиткәнбез икән. Без инде бик бәхетле. Менә шушы 10 ел эчендә яхшылыклар да бик күп булган. Шул кадәр күренекле шәхесләр белән бергә без халыкның нәрсәгә сусаганын аңлап, шул сусавын баса торган тапшырулар җиткерә алганбыз аларга. Сәхнәдә гаилә бәйрәме. Әниемә җыры белән Римма Ибраһимова, Ландыш Нигъмәтҗанова, Фәрит Таишев һәм кызлары Ләйлә Таишева. Тамашачылар һәрберсен чәчәкләргә күмде. Җырларга тырышабыз, җиткереп, утырган халык бүтәнчедә тыңлап, рәхәтләнеп, күңелләре ачылып утырып китсен иде. Артист ул һәр көнне дулкынланып чыга сәхнәгә. Чөнки ул җаваплылык. Менә бүген дә бик дулкынланабыз. Чөнки монда бүген артистлар бик күп. Хатын-кыз бәхете нидә? Чаллы театры куйган спектакльдән өзектә тамашачылар шуны белде. Чиста әдәби татар телендәге сөйләмгә, җырга сусап килгән халык өчен мондый концертлар бик кирәк. Бу әлбәттә иң беренче безнең рухи байлыгыбыз. Ул байлыкны күрә белергә кирәк. Тамашачыларга җиткерергә кирәк. Ул безнең мирасыбыз, ул безнең үткәнебез һәм бүгенгебез. Татарстанның халык артисты Луара Шакирҗан радио тыңларга ярата икән, аеруча татар телендәге әдәби заваклы тапшыруларны. Радио ул бик кирәкле, әмма уйларга кирәк аннан дөрес татар теле яңгырасын. Матур сәнгатьчә җырлар һәм кирәкле халыкка аның рухын байыта торган тапшырулар яңгырасын. Шулай сизелмичә дә җыр биюле юбилей кичәсе узып та китте. Тамашачы хәзер түземсезлек белән 20 еллыкны көтә. Миләүшә Мусина, Владимир Юрков, Татарстан яңалыклары.